TV. Hayratna sayın әлеге тапшырының алып барушысы мен Болат Байрамов әлеге студияға біздің аш бөлмесіне сіз яратқан жыршыларына, артистларына һәм де қызыклы шәхесләрне дәшәм. Һәм бүген каршы алыгыз көрәшергә дип җиң сызганып әле өлгермәгән минем коллегам алып баручы Рамил Шәрәфиевне дәшәсем килә. Рамил Шәрәфиев. Сәлам Болат. Рамил, ва алейкум ассалам. Мин радио тыңлаучыларга сәлам дип әйттем. Радио тыңлаучыларга әйттеңме син? Мин сиңа иртә белән мин көнемне башлыйм шушындый татар радиосы дигән кружкага салынган кахва яисә чәйдән, шуңа күрә сиңа да бүләк итәргә булдым. Кахвасы кая? Ансы соңрак. Рәхмәт. Мин уйлаганым бу ягында татар радиосы, икенче ягында Муз-ТВ дип язылган дип яхшы. Насылы ярыйс. Махсус радио өчен эшләнгән кружка. Рәхмәт, Рамил, бу зур бүләгең өчен без әле моннан кахвалар эчәрбез, яме. Әйдә хәзер инде тапшырыгызны башлап җибәрик. Я Рамил, безнең тапшырыгыбызның инде кагыйдәләре бераз гына үзгәрде. Син моны шамалагансыңдыр инде, сиңа бәлкем редакторлар да әйткәннәрдер. Хәзер син кемгәдер каршында көрәшмисең, син көрәшәсең безнең телевизион тамашачыбызга каршы. Ягъни алар хәзер кызыклы рецептлар юллыйлар да, мин сиңа аны күрсәтәм. Син шул рецепт буенча нәрсәдер әзерләргә, пешерергә, кыздырырга тиеш буласың. Әгәр дә ахырдан синең ясаган, пешергән рецептың нәкъ шулай ук килеп чыкса, фотода кебек безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Күкмара Металл заводы ачык акционер җәмгыятеннән әлеге таба синеке, әгәр дә юк икән, шул табаны Минеке. Сине үз кулларың белән озатасың, әнә шул рецептны юллаучыга. Ярам, мин монда таба артыннан түгел, мин монда тәмле ашау пешерергә килдем. Ай, мин дә тәмле ашарга пешерәсең дип көтеп торам, зур өметләр баглап. Син әйе җиңне сызгана торыймы? Ә без хәзер күзәтеп алыйк, кем икән ул сиңа каршы бүген көрәшүче. Әйдә. Алсу Назмиева Уфа шәһәрендә яши. Студент буш вакытларында төрле ит ризыкларын пешереп, экспериментлар ясарга ярата. Тәмле көрәш тапшыруында җиңеп, Күкмара табасын утса, Казанга кунакка килеп Булатны тәмле торт белән сыйларга әзер. Я Рамил, инде без таныштык Алсу Назмиева белән Өфе каласыннан. Шундый бик кызыклы рецепт юллаган ул сиңа. Нәрсә дип уйлыйсың моны? Моның исеме башкортча хашлама. Ого. Бу мин пешерә торган ашаган да. Син шуны мондый пешерә белерсең. Нәтиҗәсе шулай килеп чыга, мин нәрсә пешерә башладым. Ярар, мин әле тәмен дә калып карармын. Яме, шулай ярак булыр микән, юк микән, ышанам. Син инде башкарып чыгарсыңдыр дип. Бу эшне димәк җиңнәрне сызгандык. Әйдә инде сарапны пешерә башлыйк. Я Рамил, карап торып эш бармы, син беләсең, шуңа күрә менә сиңа. Сарык үзебезнеке Татарстанныкы. Мин әйтмәдемме ул безне? Менә сиңа сарык. Так, кишер, син сораган нәрсә бар? Бәрәңге, кишер, суган булган. Битте. Артык нәрсә юк иде. Күпше сорый бит, тәмләткеч саласынмы дип әйбер. Мин гомумән салган. Судан арып башка әйбер. Ярар, өйләнмәгән җегет буларак гомумән сорыйсың килә, син кайчан сыңгы тапкыр пешердең менә? Кишер. Үзең пешереп башлыйсың моны? Төрле вакыт. Мин беләм, сезнең радиода бер буйдак җегет бар. Мин дә баядыр кирип ашау кулайрак, бәягә төшә. Идә пешерергә караганда. Юк, әгәр дә сорасалар, идә пешерергә. Кай вакытны. Син сорадылармы ни? Сорау өчен бармы ни хәзер идә? Йо, бар, ничә булмасын. Мин Рамил, син әле буйдакмы? буйда. Әле син йөрәгең яулашы табылдымы? Менә горизонтта бармы? Очрадымы әле ул? Андый Ул кыз. шәхси мөнәсәбәтләрне ифрага чыгарга ярамый. Ярый, ничә ярамасын. Ярый бездә бөтен нәрсә ярый. Бу бит тәмле көрәш сер булып калсын дип шуның бер филиалы. Шулаймы? Шуңа бөтен эш серләрендә сөйләргә була. Сөйгән калдырган. Димәк син син әлегә бу темадан Юк, инде нишләп инде. Бармы шыраш дигән кызың юкмы дигәндә иде. Безнең хәзерге вакытта кияүдә булган Юк, хәзер мин кара, мин хәзер бар дип әйтсәм, мин шулай итегә кияүгә чыккан кызлар пультны алалар да. Кияүгә чыккан кызлар алар пешерә белми алар. Хәзер сендереп куячаклар бит. Сөйгән калдырган. Рамил, монда карап беләсеңме нәрсә? Бу тапшыруда син пешерәсең. Син? Мин синнән сорарга тиеш, мин синнән сорарга тиеш. Шулай эшлисеңме, калдырасыңмы? Юк, әйдә. Калдыр. Син фотосын ателисеңме анда? Фотосын Әле генә Алсу юллаган. Юк, хәтерлим. Әйдә, бетерәбез. Сөйгән калдырабыз. Кебек. Ашаганда тәмләп, аерылып ятып булмасын. Нишләп
сары итенең сөяк Ярасы сөяк мин пешерә. бөтенләй хашлама ул сөяк белән пешерергә тиеш. Ярар. Син бит пешерә беләсең. Рамил. Хашлама килеп чыгыр микән соң? Ярар, кичә нәрсә пешердең син менә? Ярар, шул темадан. Юк, мин сине алдаладым берчән кичә ашарга пешерәм, ләкин әле күптән түгел пешергән идем ашарга. Нәрсә пешерәсең син менә? Ярар. Ну мин плов яратып пешерәм һәр вакыт тагыча. Өйдә эштән кайтып плов пешереп утырасың, аңа бит озак вакыт кирәк. Өйдә түгел, өйдә имтихан эштән түгел. Сөякне кисәләр алай. Да сөяк тормагай. Сөяктер дә, ләкин Ага, сөяк Рамил. башка юл белән. Азаплама, былай гына салабыз аны. Ял көннәрне мәсәлән, шулай өйгә Аяк көннәрдә я кайтмыйсың моны. Кайтыңга бетер инде өйгә кайта мәсәлән. Әнине эштән азат итеп, шушы пешерү эшләрен азат итеп, мин ашарга пешерергә тотынам. Ләкин Бәлки мин көтәдер сине. Улым кайтканы менә, улым өчен пешерәм дип авыл кайта. Юк, алай түгел. Ул пешерә үзенең камыр ризыкларын. Чишмактыр, бәлештер һәм тагын башка. Камыр ризык ашаган, бер дә ашамаган. Сезнең фартукларыгыз шундый яхшы качыра. Ярар, шулай дисәң генә инде. Әйе. Менә әлеге ризык шулай ук миңа туры килгән кебек. Чөнки Ташлама. әйе, җәй көне сарык ите мәсәлән шул курбан чалганнан соң мин алам свежий сарык ите, яңадан чалынган. Салам шуны зур-зур бәрәң кисәкләр белән казанга. Менә хәзер шундый бер килеп чыгыр да инде минем. Мин дә шойдыр дип уйлыйм, шой дип ышанам. Мин бераз гына сиңа ярдәм итсәм ярыймысың? Әлбәттә. Мин бераз майлап җибәрәм, җәмәм. Ну сарык итне һәр хәлдә майны Күп салмаска. салмаска кирәк, чөнки Байда майлы. сарык үзе дә бик майлыга охшап тора. Так, ярар. Син дә тураган арада, Айса, мин инде сиңа әйтәм, әгәр дә андый-мондый суанны яисә кишерне кыздырып саласың булса, безнең тапшырыбызның генераль спонсорына мөрәҗәгать итә аласың, чөнки ул менә шундый табалар безгә бирде. Күкмара табасы һәм беләсеңме? Бүген бездә яңа линия, яңа партия дип әйтәбез, менә бу табаларның. Elite Stone дип аталган, элитный Ташны күреп торасыз, таштан ясалган кебек җәмәгать, беләсезме? Гадәти ябышмый бу мәрмәрнең мәрмәре. Теге мәрмәр өстеннән дә 5 тапкыр ныграк. Хәзер күзәтә китерәсезме? Менә шундый яңа линия, аның бар табалары, бар кәчтүрләре. Кукмара Саудия маркасы вакыт белән сыналган савыт-сабан Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә һәм уңайлык өчен әлеге заманча шәп савыт-сабаны сез интернет кибет аша алырга мөмкинсез. Монысы бер икенчедән инде үзләренең кибетләренә, фирменный кибетләренә барып алырга да мөмкин. Кукмарада бар кибетләре, бар Казанда 3 кибет, аның берсе Павлюхин урамы 114 адресы буенча урнашкан, икенчесе Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан. Горки парк суда үзәгенең 1нче катында һәм 3нче кибетләре менә монда Ашалда кварталда. Мусина урамы 23Б адресы буенча урнашкан. Кибет барасыз да үзегезнең багажнигызга яисә зур-зур сумкаларыгызга тиеп кайтып китәсез. Әлеге табаларны, менә әлеге кәчтүрләрне. Әйткәнемчә, бүгенге җиңүче менә бу табага ия булачак. Я ул Рамил, я ул Алсу исемле телевизион тамашачыбыз. Я Рамил. Мин инде майны бераз гына кыздырып куйдым. Так. Аларның табалары бире кызышлы кибет янына барасың. Сары, яшел табалар шундый күзенә. Шалт күзенә. Бу бит инде син интерьердан карап менә. Инде интерьер шуңа сайлап аласың инде. Рамил, бер ел элек килгән идегез безгә тәмле көрәшкә, тәмле көрәш тапшыруына. Пешергән идегез монда. Көрәшкән идегез. Әйе. Бер ел эчендә нинди үзгәрешләр булды Татар радиосында? Мин һәр хәлдә сорыйм монда. Иртәнге эфир турында да. Чөнки син бөтен эфир өчен җавап бирәсең түгелме соң? Бөтен тапшыруларның продюсеры. Продюсер булара. Ничектер җаваплылык өстәлде. Сиңа. Әйе. Шулай бит инде синең өстеңә бер инде Дә юк. Йөк чайкан син аның җиренә җиткереп эшләргә тырышасың. Нинди яңалыклар кертте? Аеруча син халыкка эшләгәндә. Монда бит син ничәдер 100 меңләгән кеше, хәтта миллион өчен эшләргә дә мөмкинсең. Бик мөмкин. Иртәнге эфир гына түгел, монда бит шулай көндезге тапшырулар, башка төрле акциялар, проектлар, шулай ук безнең истә. Команда шулай ук. Команда безнең яшәрде. Өстәлдә тагын яшь диджейлар. Иртәнге эфирга безнең шулай ук яңа бер алып баручы кыз өстәлдә. Йолдыз исем. Йолдыз исемле шулай ук безнең белән КВНда бергә уйнап йөргән кеше. Мин инде күзәтеп барам. Радиода шул КВНнан киләләр күбрәк. Мәктәбе яхшы. Әйе, КВН мәктәбе яхшы. Димәк, бу синең өчен яңа кеше түгел ул Йолдыз. Минем өчен юк, әмма ләкин тыңлаучылар өчен яңа. Шулай ук үзен стендапта бик уңышлы гына сынаган кыз. Булды багай бу иптәшләре. Булгандыр бу. Шәрәфиев. Я. Хәзер керешәбез без
Я біз иші салмайбыз міне әлі. Әлеге жоқ, мен турап қойдым. Ага. Кімдір айтмақшы, ит әлеге ял етсін. Андай сөздері де бар екен Әлі ойлап шығады. Мен тағын. Я, тағын, сен нәрсе ішесің? Меңа соған дәне бір. Табақ не алыр? Мен міне сен тағын бір. Мұндан да зоррақ тақта. Сен сілеп бітірмедің, я тағын енді өзгеріштер радиода бар қазір. Қазіргі уақытта міне. Не үшін сен айтып өзі міне біздің телевизион тамашашыларымыз не үшін татарайсың тыңдарға тиіс. Ертең, күндіз һәм кеш. Бәрі заманша итеп эшләнә башлады. Барлык радиостанцияларда шушы өлкәдә эшли, чөнки хәзер бит Instagram заманаты. Instagram белән интеграция безнең бик уңышлы гына бара. Бар яңа хезмәтләр әйтик, мәсәлән, сәламнар юллау өлкәсендә ачылышлар дип әйтсәм. Анда нәрсә үзгәреш? Әйтик, мәсәлән, WhatsApp'та бит ник кеше хәбәр генә язып йөргән. Хәзер шулай ук біз син үз тавышың мәсәлән. Голосовой. Аудиохат дип аталган. Аудиохат җибәрәләр дә. Әлбәттә. Һәм шуны татар радиосында Яңратып була. Монсы ноу-хау. Так. Шул махсус бәйрәмнәр өчен проектлар һәр вакыттагыча кебек эшләнә инде безнең. Онда шулык 8 март, 23 февраль, Хәзер менә мәсәлән май бәйрәмнәре, Тукай бәйрәменә, Тукай бәйрәме. татарча диктант без ел саен яздырабыз. Бурдан туры җирдә. Май бәйрәмнәрендә безнең Туктат. Диктант яздырасыз татар радиосына. Әйе. Аны кем тикшерә инде? Ну, ул Тексты кая була? Текст түгел, тикшерелгән сүзләр була, һәм шушы сүзләрдән турыдан туры эфирда яңратып без тикшерәбез хәрефләр. Анда озак түгел. Бу уен. Әйе. Мен уйлаган мәлләр. Тукайның туган көнендә татар Сулайым радиосында татар диктант була. Бөтен менә. Балалар бөтенсе кагаз туктыйлар да, кагаз биталар да, яисә идә булышы хуҗабикәләр анда эштә булышылар. Бөтенсе диктант яза. Юк, бу Менә әйбәт фикер бит. әйбәт фикер, ләкин уйлап карабыз әлеге проект. Кара әле. Тоталь диктант. Бәлки 2нче елга шәп проект килеп чыгыр шуны. Сен әйтәләр, Булат Бәйрәмов фикер тәкъдим итте. Дияре. Булат Бәйрәмов тәкъдим итте. Мин теге фотоны һаман күз алдына тотам, кишер белән шулай зур итеп торган кебек иде. Мин гомумән күз алдына китерәм, ул булай бөҗралап торалган кебек. Бөҗралап зурак булыр кебек иде. Шуңа күрә мин ярым бөҗра итеп. Ярым бөҗра. Ярый. Монда син хуҗа хәзер. Бу ризыкка дип әйтим. Ярар, булды һәм кич инде әлбәттә хәерлек. Иртә Австралия. Дөрестән дә бик популяр тапшыруга әйләнде. Әлеге тапшыру Айваз Садыров, Айсул Лерон. Кешене бит төрле сораулар борчый. Кай вакытны кешене ничектер дусларына әйтә алмый бу сүзләрне. Каядыр менә шундый конкрет булмаган кешеләргә әйтеп бушанасы килә. Минемчә, минемчә шәп мәйданчыктыр менә бу әлеге кешеләр өчен. Катнашучылар бик күп, шалтыратучылар бик күп, SMS язучылар бик күп. Һәм темалар да актуаль темалар бит. Барлык җәмгыятьне борчыган темалар. Мен үзем дә тыңлыйм хәерле иртә Австралияны. Әгәр дә шул вакытка туры килсә, һәр көнне кичке эш көнне дип әйтим безгә. Кичке 5-тән 7-гә кадәр кешеләр эштән кайтканда, яисә эштән кайтып менә шулай минем кебек кишер турган вакытта, алар кушып куялар радиолышларын һәм шалт. Һәм Австралияга хәерле иртә телиләр. Айваз Лерон белән бергә. Айваз Лерон. Яңа дуэт Айваз Лерон. Ягъни Рамил инде молодец. Кишерне тура битерде. Әйе, без аны затыйк әле монда. Рамил. Барсын салсам буламы? Әлбәттә. Кишер суган бер кашанда күп булмый дип ишетәм бар. Мин дә шулай дип уйлыйм. Рамил. Суганда тура да хәзер без аны кыздырып калабыз. Ям, син буйдак егет. Синең көндәлек режимың менә, гадәти көндәлек режимың. Әйтик менә, бу шәмбе, чәршәмбе була, яисә пәнҗешәмбе. Бу шимбә якшәмбегә калмый. Бәйәкшәмбе ял итәргә дип. Шуннан башлыйбыз. Ял көннәре. Ял көннәре. Ну, ярар, ял. Ял көннәре Рамил исемле кеше йокысын туйдырырга дип хыялланып йокларга китә мәсәлән, һәм иртәнге 7дә аның күзләре шар кебек ачылып, ул үзенең йокысыннан кулак кага. Ни өчен? Организм ияләнгән мин иртә торам. Иргән тордым, йога. Юк, йога түгел, мин хәзер мактаны булмасын, йөгерә идем. Кыш үткәннән соң ничәптер әлеге мин ташладым мин. Кар эреп беткәч, Юк, кар эреп беткәч түгел, кар ява башлагач мин әлеге эштән тукталган идем. Һәм кар җибеп беткәч чыгам дип сүз биргән идем, ләкин һаманда чыгып китә алмыйм. Бик кызыклы режим бу. Юк, иртәнге синең берничә минутың йөгерү турында хыялланып үтә, аңлашылды. Юк, иртән торам, гадәттә шул, 6-нчы ярты булган мөмкин. Кай вакытны ашаудан кулак кагыр өчен хәтта мин йоклап алырга дәдер. Так, ярар. Ди вакытта инде 6 тулганда торам да, киенәм дә чыгып китәм. Шуннан ярар. Булды. 8.
Минем нәрсәсе плюс радиода эшләүнең. Кыяфәтне бик карап тормасаң да башка радио Син ял турында сөйләдең әле. Тукта, мин ялкынны сөйләдем бит инде. Ялкынны мин гомумән җыклый алмыйм. Иртән янында шуның белән минем йокым. Әкәне бу ялларны сәшләп узалайса. Төрлечә инде Аллах әйтсәм, авылда эш бетми бит инде. Әни белән анда берәр йорт буенча эшләр ашарга пешермәсенә булыр мөмкин. Йорт тирәсендә, урамда хәзер яз җиткәч тагы да эш куя, бакча эшләр башлана. Һәм мунча инде әлбәттә. Ансыз бул. Мунчаны һәр вакытта Мунчасы шәп. Синеке булган бар. Без бит волейбол уйнабыз. Волейболдан соң кергән идек бит бер. Кунак иткән идек. Так. Шундан ярар гадәти көнгә килеп җиттек дүшәмбе, чәршәмбе. Әйткәнемчә, уянам. Аха. Гадәттә будильникка уянам. Мин шулай ук будильникны сүндереп, алга таба күчереп куючылар армиясеннәндер, инде шулайдыр. Беренче будильникка беркайчан да торганым юк. Торам, күчереп куям. Ул теге 5-6 минут команда җықты булып торган, ләкин бернинди роль уйнамый ул. Торам, юнам да инде ашасам, ашамасам. Күбрәк ашарга тырышам. Чөнки иртәнге эфирга килеп утыргач, энергия кирәк. Шуны уятырга кирәк, энергия. Кахва, чәсен берәр бутка ашарга тырышырга була. Вакытны кайыр вакытны ничектер. Теге сәгать күчерә вакыт калмый да, барышлый. Килергә дә байтак. Шаурма сатып алам да. Юк, андай берләр ашыйм, ашамыйм дип әйтәм. Чөнки барыбер студент булган кеше андай берне тиз оныта алмыйдыр. Шаурма, пицца кебек берләр. Атнага, ике атнага берне булса да, шыпырт кына качып булса да. Мин 2002 елда инде студент булудан туктаган идем. Онытылмый һаман кайбер чакта. Йөрәккә сеңеп кала әлеге. Менә шул. Киләм эшкә, уңа хәзер минем эфир. Шуннан соң эшләп бетергәннән соң гадәттә минем аппетит кабаттан ачыла. Тәмле көрәшкә төшә аннан соң. Нәрсә пеште дип. Күп мана табаларыннан алып берәр тәмле ризыкны кабам да. Изгенә нәрсәләр әзерли дә үзе. Шулай. Аннан соң минем башлана үземнең төп эшем менә шушы продюсерлык эше, тапшырулар продюсеры эше. Аннан тыш әле мин әзрәк сценарийлар да язып алгалыйм. Концертларга. Мәсәлән, соңгы зур чара TMTV премия тапшыру тантанасының сценаристы Рамил Шәрәфиев. бик озак язылды. Күпме? Рай? Юк, бер ай түгел. Ну, утырып тормыш язуны күзгә алсаң, аны бер атна вакыт китә. Чөнки аны язасың, аннан соң кем беләндер килештерәсең, ярыймы булай, юкмы булай. Тегә монсы шамын сына тегесе шамын. Анда да булырга мөмкин кайбер җырчылар. Тегесенең фамилиясе дөрес түгел, монсының фамилиясе дөрес түгел. Ну, ансын мин язмаган идем. Беләм. Ярар, битне кашан сатабыз. Хәзрәк кенә менә бу. Кызы балар. Чыксын инде. Ярар, синең радиодагы эшең сәгать ничәдә тәмамлана менә? Булай минем радио ишеге кашан рәвештә мин 7-дә килгәч, син бит 12 сәгатьлек эш булса да, минем сәгать 8 сәгатьтә тишәйм. 15:00-да мин радио ишекләрен ачып, гөрүр рәвештә кайтып китә алам. Ләкин иҗади эшне үзең беләсең бит. Кайракны утырырга туры килә, кайракны итәрәк тә чыгып. Шул 3-4нче яртылар, 4ләр була. Мин чыгам эштән. Төрле вакытта төрлечә. Теге җырда күп. Я свободен. 4 дип әйтәләр. Юк, алай түгел. Белмим, я өйгә кайтып ашарга, пешереп алырга мөмкин. Спортзал. Спортзал менән ансын әйтәсең. Мин футбол белән мавыгасың. Берәр ел тирәсе мин Дуслар, Милан футбол командасының гостевоймы? Бу үзенең домашний менә формасы әйтик, футболкалары менә шундый төсләрдә һәм шундый полоскаларда. Футбол белән шөгыльләнә. Бер ел чамасы шөгыльләнмәгән идем. Чөнки Рамил Әзрәк кенә җәрәхәт алып. Аякка. Ләкин спорт үзенекен эшли, кире кайтара. Кан тартмаса да жан тарта, жан тартмаса да кан тарта. Менә шул. Футбол белән шөгыльләнәм, әлегә атнага бер тапкыр гына. Чөнки формага керә кирәк бит әле. Әле күптән түгел булган безнең волейбол турнирында Рамил шулай ук үз өлешен кертте. Молодец аның өчен. Иң күп уйнаучыларның Капитан исеменнән зур рәхмәт. Так, без хәзер әкренләп кенә озатабызмы шушы? Әйдә, Сарык итен. Безгә менә сарыкны озатырга кирәк. Безгә беләсеңме? Сарыкны озататыр Казанга.
Біздің шығарылышымыздың спонсоры мына бұл 2 килолы юғары сортлы Государев амбар ұны. Һәм әйтер керек, аны жетіштіруші Казанский мельница ұйышмасы. Рамиль, сенің үшін бір қызықлы факт, Татарстанда 75-80, бәлкім 85% бүтін икмәк эшләнмәләре мына бұл Казанский мельница ұйышмасында жетіштірілген ұннан әзірлене. Ого. Бат. Сенің сорақларыңны ұзатабыз. Сен мені күтуші көп айтасың. Сенің сорақларыңны ұзаттық. Тұзды біз бұрышып, достар, біз мұны едіп пішіре башладық. Десек те олар. Бұлды мұны ішіте мамы емес, олар бет? Ой, қазір бәрәңгіні салып. Бәрәңгі бетес пішіған деп. Біз Рамиль бәрәңгі тураған уақытта біргелешіп тәмлі күреші. Бізде тәмлі реклама бар. Достар, Татмустова телеканалында тәмлі күреш тапшыра давам ете. Бізде қонақта бүгін Рамиль Шарафиев. Рамильнің нәрселі бұл башқұртша Қошлама дейділер. Қошлама деген ризығы мұнда енді. Шыбітті диярлік, әгер де бәрәңгіні салдысаң, Бәрәңгіге қадар айды, финал бұлыш, шұшылыққа пашне ашырға. Ең тәмлісі, мен әр вақыт менің қолым пішмеу. саладырым, анда шұшындай томатный соус. Помидор ғына салсаң ярамайды ма? Помидор да салдым мен анда. Салдың ма? Салдым. Ләкин помидор түс бермей ған. Түс бермеген шо? Жоқ, соған көрі әлігі натураль томат Пастасын саланда. Тәмді стилыңа, қам түсті берешек. Яқшы шанабыз. Тәмлі болар деп шанабыз. Менде шо деп шанабыз. Құта болады жіберейік. Ұнатма, біздің коллективта бек көп кіші барын. Соған көрі мен көбірек етіп салырға тұрышам. Ұнатма, бізде Сарықтың бір саны кіріп кетейік. кіші көп ішләгенін. Рамиль болды. Яқшы болды. Бұлғаны бітті ауызда шынында. Тағы нәрсе салабыз, әде. Қазір бәрәңгі тұрайбыз. Тұра, Бәрәңгі. Оларада Сұраулар Рамиль көп енді ол. Беректі міне үйленмеген бұйдақ жігітке, сенің жақынларың да ғойленді де сырылардыр енді. Қашан үйленесің дейді. Бар сен өмен планда өмірау. Бірінші келесі 5 жылықта түгіл бір 3 жылдықта. 3 жылдықта бардыр. Бардыр. Менің Электр сен шағына жауап бересің? Жоқ, менің бір жолы шылай әлі қашан әне білен сөйлешкен нәреске. Әне ең нәрсе дейді, ұлы? Бір 27-лерді үйленерсің әлі деп әйтті да ол меңа қойшандыр енді. Шына уақытта. Аны бұл уақытта қойшан келіп жетмәс кібік тыйла бет енді. 27 о. Келіп жеткенде бет. Көп қалмады бет. Келіп жеткенде тігі сөйлешу қаман тыйла, әне 28 деп әйткен екен. Ие, 30 деп әйткен. 37 болмады ма екен деп аннан. 37 қалмасқа. Қалмасқа, қалмайсың 37-ге қата, әйе. Шол. Алайса біз үйленгендердің іші бұра. Сен үйленмеше жүрсең. Шылай дейсің бе? Әйе. Алайса көбірек көріп тұрып ерге тырышып. Ера, планда бар. Бар енді әлбәтте. Қиялдыр енді ол бүтін иратында, нормал иратның ғайла құрып үйленесі келеді. Соң сен үйде спортсмен жеге. Ішің бар, машинаң бар. Ипотекаң жоқ. Кредитларың ілінбеген. Міне деген кандидатуры. Сен проблема түгілдер, қыздар көп язама директқа. Онда Инстаграмға. Яза. Бейленушілер бар ма? Бейленді деп етмесейін мелерді. Кімдір бетін бәрібір танышырға тілек білдіріп яздырған мүмкіндер алды Сен уақытта. қызар қыздармен алды уақытта. Жоқ енді қалләрін сұрап. Қалләрін ішіп қойды. Сен бірінші кіріп ең қарайсың аккаунтын. Жоқ, мен әгерде сөйлешіге тілек кіші болмаса, мен шұндық игнор да ясамын. Мен матурын айтып жауап беремін. Исәмсіз қалләр яқшы деймін да енді шұндық. Қалләр яқшы. Ләкин ағатын сұрам. Иленмейм әлі түрлі. Танышмен мен. Олай дейтін менде не? Нешеге айтып? Бүтін кішіге де жауап берге тырышам. Мен бір қашанда қалдырмайым жауапсыз. Сізден әрға барған бар мısın? Таныштым ма кішілер білемін? Өмір әйе. Ейсі ғұмымен барған бар сізден әрға. Өмір қазіргі яштар деп сұрай қалай бізге. Сізден қоя баралар. Қоя алып баралар қызармай қосында ненде орынға. Міне күзалына кетер қазір біздің қарай яш жігіттер, яш қыздар. Егіттер үйленмеген. Шындай дилемма келіп туды. Ел фасылына қарайды ғой башта. Ел фасылы... Әйе, қыш күні қойда алып бараға болар. Қыш күні... Әгер де күн бек артық салқын мүмкін, әгер бара керек ұрамға. Құрамда жер әлбет. Бәтті паркта рахаттан баралашып. Wi-Fi болған паркта ма? Жоқ, телефон алып қойыра керек. Бітінде рахат, сенің мәселен қайда барған кішің. Мен қазір өзімнен шыға бетім, бұл айтам. Тоңып кете әзірек жылтып шаққа боласың. Шындан ұяна сенің романтика. Өзің тоңып бітәсің бір заман жылай бет. Чүнки матур киінерге тырышқан болып, подштанникларын қалдырып шеп кетесің. Шыннан соң тоңғасың бітті. Білек, іштіңіз ме? Подштанниклар үйде қалай кәді? Йо, мен шығып айтам шоқ кіріп. Суынған мәлде онда кафе келіп шығайын қадыр? Әлбәтті кіріп бірер жылы шәй, қақва ішесің.
Даралаш. Аласың. Шул. Так. Булай, Былай ярар, яз көне менә хәзер Yok, yaz günü birek de oramda yürüye kerek. İkinci yıl olsa. Сөйләшеп отырасың мысалы қалада. Киноға бара керектір білмеймін бәрібір. Ең бірінші көрушілер сол кинода башландыр да дейді. Мен білем бір жігіт киноға өзінің сүйгенін шақырған. Бірінші кино театрға аларының саяхаты ужастикке шақырған. Кім екен ол кіші? Бар андай кіші. Нәрсе ойлайсың сен андай жігіт турында? Кім біле, бәлкім жігітті ғұмумен қарамағандыр ужастик бар. Қыз мақташушы жанр яратқан. Жоқ, жігіт алып барған қыз. Қорқа тұрған ғой. Білмеймін. Бәлкім ол өзінің қиылығын көрсетер үшін барған. Жоқ, енді қызыма сыйынсыны жіберу керек деген. Қорықма, мен сені сақлайын деп. Жігітлер шулай ужастикқа барады. Әгер де өзіңіздің ерегіңіз батыр. Жоқ, шулай жоқ. Біздің бит бар матур театрлар. Бар Камал, бар Тинчурин театры, бар Кореев театры. Ақылды кіші ақылды. Анда да баруға керек әр вақыт. Мен шақсан өзім де айға бір шулай театрға барып қайтарға яратамын. Сен де яратасың, мен білемін. Сіз де яратыңыз, йөрегіз театрларға. Шундай ұста актерлар болғанда, шундай бай репертуарлы театрлар болғанда жүруге керек. Қазаннан шет тұрсаңыз келіп қарағыз. Қазан шетте шәһәрлердә бар бит біздің. Әлмәт, Чаллы, Шулай міне. Ие. Шуңа күрә бар этне театры бар, Арчаның халық театры бик күп. Қызың үстінен қысқа соңладым, сен үйленесің. Юк, әле. Келесі 5 жылда. Ну, 5 жылда бәлкім болады. Бәрәңгі туралы бітті. Рамил. Сезген болсам, мен бәрәңгіні нешіктір бір... Жоқ, бір размерда турамадым. Мен шундай ірі кисәклерге турадым. Менә шушы сарық итім мен ілгіліктен иеленген зур тур кисәклер башам. Бәрәңгісі зур кисәк, кишірі зур кисәк ята, сарығы зур кисәк. Сен рецепттан да бәрәңгі көрген емесің? Сол. Жоқ, бәрәңгі бар еді бұғай. Бұғай. Мен де бұғай деп айтамын шол. Все, салдың енді. Жоқ янда бәрәңгі. Жоқ емес. Болды, жеңілден. Мен айтам, мен тәмлі ризық пішірге келдім бүгін. Мен ғұман білесің, менен бір лайфхак, мені бәрәңгіні хашламада айырым пішіріп салалар. Бұл менен шақсан менің. Бұл шоңғы хашлама түгел. Әйе, бұл. Рамил, сен мұны бұлғат та, қазір біз мұны қаплайбыз да, енді бір 10 минутта пішіп шығар деп шанып қалам. Сен қатыр түгелі мен байтып істеуге. Әйе. Барына. Аны бір рекламада үйреткендер, Рамил. Менен қарады. Біз сен бір рубрика әзірлеп қойдық. Рамил, біздің бүгінгі рубрикабыз сенің яқташың бүйік шағир Ғабдулла Тоқаевпен бәйлі. Сен білесің әлі, бір атналық каналың туған күні болып бізді. Түрлі челленджларында, интернетта, сен әлі шиғырларды оқыған ең әлі сәңғат деп қателесің бетінде. Міне, біз бүгін легендар бала білен көбәләк деген шиғырны алдық та. Сен аны бір рөлін берем, қарама әлеге. Әлеге қарамын. Демек, рөллерге бөлініп оқимыз. Һәм оқыған уақытта лимон ашарға тиіс башамыз. Ләкин лимон ашаған уақытта шырайымыз тұрғарым өтеген. Сәңғат етіп, матур етіп, елмайып құра керек. Менің енді есі шытыла башылады бұлай. Әйе, башлайбыз емес, бала мен. Сен башлайсың деп. Әйе, мен башлайым. Әйде, қап лимонны. Лимон яратмайым бет. Яратам мен ашаға. Сен аузына лимон бітірге тиіш түгіл бет. Сен тиштірі етіп қойдың аны. Әйт әлі, көбәләк, сөйләшик біргәләп. Бұл қадар көбішіп, армайсың сен нешек. Нешексің, тұрмышың, нешек күн көрмішің. Сөйләп бір шетізіп, табаламсың, ризық. Мен тұрам қырларда, болында, урманда, ойнаймын ұшамын, яқты күн болғанда. Тек ғұмырым бек қысқа, тағым бір күн гіне. Бұл яқшы, рәмзетмә, һәм тиме. Сен миңа. Неге бұлай көрдің сен, ә? Тәбілі бейт. Бүтән yok болай, бүтән башқа шиғырлар yok. Рахмет. Әйдет, бір шиғыр сіле бітіреген де, енді шиғыр. Оған де шиғырым білесің. Мен мәселен білем, шу әліне. Не қозан артында бардыр? Бір ауыл Қырлай дейлер. Апай. Жырлағанда кейшін тауықлары. Жырлай дейлер. Гәуше мен анда тумасам да, жегелі мен біраз болмай менне. Меннен. Тұрған Лимон едім. ашауынан. Жегеліне әзмәз. Су қалап,
Шешкен ем, ұрған ем. Oldu mu? Limon bitti. Bitti limon bitti. Limon tamam. Republika'da bitti şunu bilen. Men özüme bişlik koyalım çünkü men şarayını sattım biraz. Men de sattım ahırda. Lakin men limondan təmliliginden. Limon şap bulgan. Orta qaşıda bu to'g'ri. diyem Qırlayda o'sgan limon. Bir geber. Şunu bilen Republika tamam. Haşlama. Pişib. Pişib keladi deganda bizim topshiriqimiz shunday bitta tuzar so'g'ilamiz. Dostlar, mümkün kadar sanat etib shirini o'qirga tirishdik, shirini sitmasga tirishdik. Endi hozir bik rahatlanib, bik tamlab Alloh bersa Ramil pishirgan haligi hashlamani oshiramiz deb ishonasi kelar, lekin u pishib chiqqancha birozgina tamli kurashda reklama qilamiz. Dostlar, bizim topshirig'imizning degustatsiyasi vaqti kelib jetdi. Aka, o'zing Nishlatayım. sen shef povar bugun. Salib bereyim sana. Seni solib ber. Ko'rdingmi? Shulqovli. Ufa qolasida yashovchi Olsu qiziqli retsept yo'llagan bizga. Hashlafa Ufa degan boshqacha. Ramil barangini ko'p tutirdi. Ramil fotodan da barangi ko'p tugeli. Eng muhimi təmli bo'lsin. Dash. Qo'ya yashil ulan. Yashil ulan demak kerak. Sana soğanı da mikroba Sal birazgina sal. Так, Ramil bilasizmi? Agar endi tigi foto bilan chalishtirsak, sening qarab turishgan shulpan ko'proq birinchidan. Ikkinchidan andan endi qizil borish narsadir bor, senda ko'rmadim men uni. Qizil borish. Ay, mana Fafoyt endi, yami? Ya Senin barangingda ko'proq onun barangisi 1-2 ishkana barang edi. Terin kavusa bilan kes. Ha? Tali sen, ani qo'yib qaramading endi. Qo'ynar. Plus qo'ynar. Qarali. Shulpasi tamli bo'lgan. Shulpasi tamli bir kichkinagina, bir ikkisi qo'yib qarish kelaydi. Balkim pishmagandir. Pishgan. Burada Hammasini barangisi. təmlimi? Qo'ynar. Sizdan istedinglarmi? Shulpasi. Eng tamlisi shulpasi. Maxsus. Sirli. Sirli shulpa. Sirli shulpa. Ramil. Yigit bo'l. Yo'q, beramiz tabani qizg'aydi. Lakin bir Tag'in bir shart bor desamiz, nima shart bilan edi? u bizni shunday tamli hashlama pishirib Ufa qalahında qarshi olirga Biz konsertdan kelgan. kelgan. Biz qo'naqa kelganda. Hashlama bilan qarshi olib niya bezatilni tamli qiymoq bilinlar pishirib qo'noq ichsagizda bizga shul yetadi. Yo'q, eng top sharti Bu tava bilan. iyimna shushi ko'kmara tabasi bilan pishirib bizni qarshi olirsiz. Tayyor. Demak, jenguvchi bugun Olsu sizni qutlaymiz. Bizning topshirig'imizning general sponsori bo'lgan Ko'kmara metall savdo zavodi Oshiq aksionerlik jamiyatidan Aliga toba. Sizniki biz ana shunday motor korobочкасы bilan sizga berib jiberishakmiz. Uzatashakmiz. Ufa qolasini. Mansubir ham endi aytdim hali Instagramda da, sotsial cheltarlarda da ular bor. Ko'kmara Pasuda, Ko'kmara Official degan yozilg'iz ularning gruppalaridan Instagramda ularga yozilg'iz. Ham turli aksiyalarda qatnashib do'stlar sizda tobalar, kasturlar o'ta olasiz. Mansubir. Ikkinchidan endi bizning shigarlashimizning sponsori Gasudarev Ambar. Mana bu 2 kiloli yuqori sortli un, shulay Ufa qolasina ketadi. Ramilga rahmat so'zlariga qolam. Rahmat kiloing uchun. Rahmat chaqirganing uchun. Tamli rizqni pishirganing uchun hozir biz ana kamera sundirgach oshab bitiramiz, Alloh bersa. Yo'q, kerak. Hem Ramil sen olmuşlar. Rahmat. Tatar Radyosu'nda, Tatmus TV telekanalında kelgan için rahmat. Ko'rishlar nasip bo'lsin. Amin. Təmli bo'lsin oshlaringiz. Do'stlar, Tamli yashik, Tamli oshiq Tatmus TV telekanalında Tamli kurashni otna sayin kuzatib boring. Sog' bo'linglar.